Xeyirli gün. Biz Qozon shahar filarmoniyasının yangi statusdagi ishchanligini Biz Qozon shahar filarmoniyasının yangi statusdagi ishchanligine bag'ishlangan matbuot konferensiyasini boshlaymiz. Bizning qonaqlarimiz Zakirova Chulpan Rinat qizi, Tataristonning xalq artisti, Qozon shahar filarmoniyasi direktor o'rinbosari, san'at yetakchisi, Ismag'ilova Xolisa Halim qizi, Tataristonning ot qozongan san'at ishlari, Qozon shahar filarmoniyasining qo'yushi rejissyori, Zakirov Rustam Raifulli, Tataristonning xalq artisti, Qozon shahar filarmoniyasi solisti, Ahmadshina Farida Shomil qizi, Tataristonning ot qozongan artistkasi, Qozon shahar filarmoniyasi solisti, ham bizning tag'in bir qonog'imiz kelajak, Sharbjanova Alina Noil qizi, Tataristonning ot qozongan artisti, Qozon shahar filarmoniyasi solisti. Birinchi so'rovni Xolisa xonim sizga berasizdi, siz söylep ketsangiz edi, mana bu Qozon filarmoniyasining tarixi haqida, unda kelgan birinchi jurchilar nindi maqsaddan u tuzildi, shu haqida söylesangiz edi. Рахмат бик зур шақыруыгызга, шундый мәртәбәле залга, мәртәбәле журналистлар белән очрашуыгызга без бик шатбыз һәм сезнең сорауларга җавап бирергә тырышырбыз бүген. Безнең тарихыбыз, менә без әйтергә кирәк, хәзер бит инде Тасырның 100 еллыгы уздырырга җыенабыз. Шушы датада без Шушы тарихта biz izlibез дип әйтә алабыз, чөнки узган гасырның 90нчы елларыннан башлап безнең татар мәдәниятендә, татар сәнгатендә зур үзгәрешләр булды. Белгәнегезчә, ул тарихи факт, без аны уйлап чыгарган түгел, 90нчы елларда татар дәүләт филармониясе юкка чыкты. Менә шул сәбәптән Безнең ул вакытта Qozon Milliy мәдәният үзәге җитәкчесе Ринат Зинурович Закиров иде. Ринат Зинурович Закиров үзе аңа кадәр Qozon Milliy мәдәният үзәгенә кадәр обкомда эшләгән иде, сәнгать һәм әдәбият, мәдәният бүлеген җитәкләгән иде, һәм бу юнәлешкә ул битараф кала алмады. Алмаган һәм менә Qozon Milliy мәдәният үзәгендә туплый башлады, дәүләт филармониясыннан таралган артистларны үзенә туплый башлады. Мин менә инде кыскача гына әйтеп китәм, анда килде Мирсәет Сөнгатуллин, Искәндәр Биктаһиров һәм башкалар. Аннан соң узак та тормый камера оркестры Ля Примавера Абязов җитәкчелегендәге анда пайда булды. Аннан соң Идел егетләре ансамбле Николай Богданов җитәкчелегендәге. Һәм шулай итеп, әкрен-әкрен Qozon Milliy мәдәният үзәгендә Идел концерт оешмасында менә шулай туплана башлады. Әйтергә кирәк, ул вакытта үзегез белеп торасыз, үзегез күреп торасыз, шәһәрдә үзебезнең республикада шушындай юнәлеш алгачтын без инде әлбәттә тик кенә утыра алмадык. Ул вакытта бәлки әле ул вакыттагы менә монда олырак кешеләр дә бар, белә торганнардыр. Сандугач фестивальләре бик шаулап уза торган иде. Татарстан, Башкортстан артистларын бергә җыеп Без бер юлы һәм опера балет театры сәхнәсендә бер көн эшләсәк, икенче көнне Камал театры сәхнәсендә, өченче көнне Уникс концертлар залы сәхнәсендә эшлидек. Һәм шушы юнәлештә без байтак эшләр алып бардык. Һәм менә 97нче елларда, 97нче елда инде төгәлрәк итеп әйтәм, безгә килделәр менә Фәрида Алсу дуэты, Зөләйлә триосы, аннан соң Qozon бию ансамбле төзелә башлады, Qozon Нуры халык уен кораллары оркестры төзелә башлады. Һәм безнең хәзерге көндә, әгәр дә инде бүгенге көнгә килеп җитсәк, әле бик тиз генә булыр, чөнки шул вакыт эчендә 19 ел вакыт узган, 2000нче елдан алып, менә 2019га кадәр 19 ел вакыт, ул бик зур вакыт ул. Шул 19 ел вакыт эчендә
Казан милли мәдәният үзәгендәге менә ул филармония булып әверелде 2000 елда, ләкин аның төп беркетмәсе тора иде Казан милли мәдәният үзәгендә, составында тора иде Казан шәһәре филармониясе. Менә Казан шәһәре филармониясе буларак артистлар менә Рөстәм Закиров минем кырда утыра, Шулпан Закирова минем кырда утыра, Фәридә Алсу дуэтыннан Фәридә Әхмәтшина минем кырда утыра. Алар миңа дөреслекне ялганнарга ярап бирмәсләр. Без шушы еллар içinde шәһәр күләмендә генә, Рәсәй күләмендә генә дә түгел, чит илләрдә дә үзебезнең һөнәрләребезне, үзебезнең иҗат коллективларын күпләп күрсәттек. Һәм менә мин әйтергә кирәк, шушы вакыт эчендә белгәнегезчә Солтан Галиев мәйданы каршында эшләдек бит инде без. Солтан Галиев мәйданында мистериялар, зур мероприятиялар, без 10,000 меңгә хәтле халыкны туплый идек шушы Казан милли мәдәният үзәге каршындагы мәйданда. Һәм бу татар халкының гына түгел, бөтен үзебезнең шәһәр халкының яратып йөри торган мәйданына әверелгән иде. Белгәнегезчә, анда яңа ел ялкылары, боз шәһәрчекләре, бөтен балалар, бөтен гомумән шәһәрнең төп чаралары, кызыксыну чаралары безнең шушы Казан милли мәдәният үзәге каршындагы Солтан Галиев мәйданында уза торган булды. Һәм әкрен без менә инде бүгенге көндә Казан бию ансамбле безнең инде әйтергә кирәк, әлхәмдүлиллаһи шөкер дип, чөнки без менә үзебезнең концертларыбызга билетларны сатарга куярга өлгермибез. Бер атнадан, 2 атнадан безнең билетларыбыз бетә. Ул бик зур күрсәткеч, чөнки әгәр дә халык аны күрмәсә, халык белмәсә, халык яратмаса, ул билетлар сатылмый. Сез аны беләсез, журналистлар булсагыз да. Шуңа күрә, менә әйтергә кирәк, шушы елларда без Бөтен дөнья татар конгрессы белән бергә эшләдек, Ринат Нурович анда да эшләгәнлектән, һәм без элемтәдә булдык бөтен дөнья татарлары белән. Әйтергә кирәк, без әгәр дә бүгенге көндә сабан туйлар шаулап уза икән, без аларга фундамент салдык. Россиянең 6 шәһәрендә без федераль сабан туй уздырдык. Иң беренче сабан туйлар. Ул шәһәрләрнең исемен мин инде атасам тиз генә. Оның федераль сабан туйлар Астрахань, Челәбе, Саранск, Йошкар-Ола һәм башка шәһәрләр. Һәм Россиянең 10 төбәгендә, регионында без эшләдек бөтен Россия авыл сабан туйларын. Менә соңгыларын гына әйтәм, алар Пенза өлкәсендә, Әләзән авылында, аннан соң Курган өлкәсендә, Әлмән авылында, һәм менә узган ел Самара өлкәсендә уздырдык. Бу әлбәттә моны берничектә алдап булмый торган күрсәткеч, чөнки ул сабан туйларга безнең 30,000, 40,000 халык җыела, һәм без шатланып, горурланып әйтә алабыз. Без тырышабыз, без булдырабыз дип, үзебезнең Минтимер Шәрипович Шәймиев сүзләре белән булса да. Чөнки әгәр дә эшләмәсәң, ул эш күренмәй, эш булмый. Һәм әйтергә кирәк, менә ул инде тарихи факт. Бездән генә тора торган түгел. Шул ук бер сүзгә әйләнеп кайтабыз, тарих безне йөртә. Һәм менә шушы 19 ел эчендә эшләгән эшләребез күз алдыгызда, аның бөтенесен дә сөйләп торсаң, әлбәттә, монда безнең әле кешеләр күп, сөйләрләр. Мин әйтеп кенә китәм бер нәрсәне. Шушы Казан милли мәдәният үзәге бинасы милли китапханәгә бирелгәчтен, безне шәһәр хакимиятенең беркетмәсе нигезендә күчерделәр, менә филармония күчерделәр. Филармония, Казан шәһәре филармониясе барлыкка килде. Һәм менә мин инде теге яшем белән, тәҗрибәм белән олы кеше буларак, һәм шушы Казан милли мәдәният үзәгендә күп еллар, 20 елдан артык эшләгән кеше буларак, мин әйтәм һәм менә курыкмыйча әйтәм, без бик рәхмәтле һәм бурычлы безнең шәһәр мэры Илсур Раисович Метшинга. Ул шуның кадәр менә кешеләрчә кайгыртып
кешеләрчә кайгыртып, безне читтә калдырмады. Бәлки анда әйткәндә булырлары юк, кирәк түгел, менә алган, әйдәгез битрик, юк. Ул бер кешене дә кыскартмады да, бер кешене дә җибәрмәде дә. Һәммә безгә ул безнең урын тапты. Музей өлеше музейларда калды, һәм менә филармония өлеше филармониягә күчте. Аның кешелек дигән әйбер менә безне саклап калды бу очракта. Һәм менә без әлбәттә үзебез тырышырбыз. Филармония составында инде Казан шәһәре филармониясе ныклап торып булгачтын, без инде үзебезнең элекеге йөзебезне югалтмабыз һәм ныграк, тырышыбрак эшләргә тырышырбыз дип уйлыйм. Рәхмәт, Халиса Халимовна, безнең әле сорауларыбыз булыр. Журналистлардан Чулпан Ринатовнадан сорайсы килгән иде. Менә сез бу статуста яңа дип әйтгәндә, яңа гына эшли башладыгыз. Сез нинди проектлар әзерлисез һәм ничек күрәсез филармониянең киләчәген? Бәлким минем өчен бик үк яңадыр түгелдер дә. Кагазда яңа статус булса да, мин инде күңелем белән, бөтен эшләрем белән, безнең җырчылар белән, иҗат коллективлар белән бердән эшләп киләбез, чөнки безнең концертларыбыз, тамашаларыбыз гел бердән булды, катнашмалы бөтен җырчылар һәм оркестр коллективлар Казан бию ансамбле белән нык уралып барды. Анарга менә атап әйтеп үтә алам, безнең соңгы зур проектларыбыз Казан хәзинәсе һәм Бөек Ифәк юлы спектакльләре, бөтенесе әлбәттә җырлар белән, биюләр белән уралып баралар. Шулай итеп мин алар белән иҗат ягыннан инде күп еллар бергә эшләп киләм. Безнең соңгы Зәңгәр шәл проектыбыз Татарстанның 100 елы тарихына багышланган. Анда инде гомумән безнең җырчыларыбыз үзәк урын алып тора, чөнки музыкаль драма булгач, иң төп рольләре җырчыларга биренде. Инде административ яктан эш күбәйде, әлбәттә, хәзер безнең яңа заманча методларны кулланырга кирәк. Без яңа сайтларыбызны булдырабыз, әлбәттә, социаль челтәрләрне күтәрәбез. Ул яктан эшләргә туры килә бик күп. Җырчыларыбызга яңа формулар эзлибез, тырышабыз алар белән ниндидер менә катнашма проектлар барлыкка китерергә. Һәм дә бик өметләнеп торам, менә безнең Алабирса проспект, Җиңү проспекты урамында ремонт ясала торган бинабызга күчкәч, инде анда гөрләп, бөтен күкрәкне киереп, әйтмешли, күкрәкне киереп эшләп китербез дип, чөнки анда безнең аның өчен бөтен шартларыбыз булачак. 500 урынлык залыбыз, үзебезнең концерт залыбыз, 4 репетицион залыбыз, музыкаль студиябыз формироваться итер дип өметләнәбез. Бу очракта инде моның хәтлек шартлар тудырганда эшләмичә булмый. Балалар направлениесен бик ачыклап җибәрергә тырышырбыз дип, хәтта балалар филармониясе дигән оешма барлыкка килер дип өметләнәбез. Безнең инде белүгезчә, бәлки Казан бию ансамбле каршында балалар студиясе эшләп килә ничә елдан бирле, хәзерге вакытта 450-дән артык бала саны бар бездә. Һәм бу инде безнең халык биюләре юнәлешенә, сәнгатенә бик зур игътибар, кызыксындыру белдерә дигән сүз. Ата-аналарда шул юнәлешне тагын да вокаль юнәлеше белән театр, мода, бәлки ниндидер милли мода, милли орнаментлар белән, куллар белән булдыру ясау юнәлешен берләштереп җибәрбез дип өметләнәм. Балалар филармониясе зур проект булып тора, алда җырчылар белән, биюләр белән яңа проектлар, яңа спектакльләр, бәлкем репертуарный спектакльләр булдыру өметләр яңа тора алда. Һәм дә әлбәттә инде бөтен дөнья күләменә татар сәнгатен, милли моңны, татар биюләрен белдерү, таныштыру безнең иң зур юнәлешләрнең берсе. Рәхмәт. Чираттагы сорауны Рөстәм Закировка бирәс килгән иде. Рөстәм әфәнде, менә монда бит инде зәвык турында
филармония ул бит инде халыкның зәвыгын тәрбияләргә тиеш дигән фикер әйтелде. Сез ничек уйлыйсыз, менә хәзер җырчылар тәрбиялиме тамашачының зәвыгын, әллә җырчылар иярәме? Ничек булырга тиеш? Мен өзім мына шу коллективта 97 елдан бері эшлейм. Андан соң безнең Журт шәһәр филармониясендә әйтергә кирәк, зәвыклы җырчылар аның яртысыннан артыгы безнең консерваторияны тәмамлаган җырчылар. Алар инде җыр сәнгатен бөтенесе аңлап, барлык нечкәлекләрен белеп, тоеп, инде бүгенге көндә бездә эшләүче җырчыларны, тамашачыларны тәрбияли торган җырчылар дип әйтергә. Бүгенге көндә теге үзешчән сәнгатьтән генә килеп, радиода теге ротациялар гына үзләрен әйләндереп, безнең җырчылар үзләре тәрбияли торган җырчылар дип әйтәсе килә. Күбесе профессиональ җырчылар. Бөтенесе. Менә филармониядә үзегезнең максатыгызны ничек күрәсез? Үзебезнең максат бүгенге көндә теге яшьләрдән калмыйча, үзебезнең инде мен теге халыкчан җырчы буларак, халык җырларын пропагандаларга тиеш дип саныйм үзебезне. Аннан соң бергәләп менә Чулпан Ринатовна да әйтте, без инде берничә җырчы үзебезнең концертларны шушы Габдулла Тукай филармониясендә әзерлибез. Инде менә безнең үзебезнең берничә җырчы 15 апрельдә Габдулла Тукай филармониясендә була. Аннан соң инде Рөстәм Масаев, Алина Шәрифянова, Николай Коновалов, алар тагы безнең Гөлшат Имамова, алар аерым бер классик рәвештәге программа белән үзләренең программасын күрсәтәчәкләр. Менә шушындый тәртиптә матур гына эшләп киләбез. Әгәр дә рөхсәт итсәгез, мин истим зәвык дигән сүзгә карата, чөнки мөмкинме? Чөнки беләсезме, тамашачының зәвыгын тәрбияләү дигән сүз, ул бик зур сүз. Тамашачының зәвыгын тәрбияләргә бик авыр. Без гомумән беренче көннән алып үзебезнең программабызны зәвыклы итеп эшлибез. Безнең концерт программаларына халык үзе йөри, менә Казан шәһәре филармониясының Казан милли мәдәният үзәге дип йөрделәр моңа кадәр. Казан милли мәдәният үзәге концертлары була икән дип. Хәзер инде менә йөриләр Казан шәһәре филармониясе. Безнең үзебезнең тамашачыбыз бар. Зәвыклы тамашачыбыз бар. Кайда гына эшләсәк тә, без үзебезнең программаны төп юнәлешне алабыз тамашачының зәвыгын тәрбияләүне. Кышкырып, сикереп, һай-һай дип түгел, халыкның йөрәгенә кирип, халыкның күңеленә кирип эшләргә тырышабыз. Рәхмәт. Алина Шәрифҗановага сорау бар иде. Менә сезнең бу филармониядә, Казан филармониясендә булу, ул сезгә менә нәрсә бирә? Хәерле көн, хөрмәтле коллегалар, журналистлар. Чынлап та безнең Казан шәһәр филармониясе ул буш сүзләр генә түгел, ул беләсезме, единый организм сыман организация. Без шуңа күрә сез бүген күрәсез, залда журналистлар арасында безнең коллегалар утыралар. Чөнки без бердән-бер сәхнәгә чыгышлар ясап горурланабыз. Чөнки без Казан шәһәр филармониясе солистлары, артистлары, җырчылары. Мин шулай ук кайда гына булсам да, нинди генә сәхнәгә чыксам да, мин Казан шәһәр филармониясе артисты үземне тоям. Чөнки әлегә узган Америкада үзгәреш җиле проектында чыгыш ясап, мин без Амир Ахмадишин һәм башка җырчылар, без Казаннан, без үземне, ватаныбызны күрсәтәбез. Һәм киләчәктә шулай ук бергә эшлик, дуслар, чөнки безнең потенциал зур, рух бар. Без профессионаллар гына түгел, шуны аңлагыз, без универсаль җырчылар. Бийчеләр дә, безнең вокаль, хореографик постановкаларны куя торган мөмкинчелекләр бар. Таланты бар, сәләтләре бар. Һәм шундый оештыручылар бар. Мине Казан шәһәр филармониясына Халиса Халимовна Исмәгыйлова чакырды. Мин тик рәхмәт сүзләре генә хәзер үк вакытта да Халиса апага әйтәм. Чөнки ул чынлап та бер гаилә кебек без эшлибез.
Bir гаилә кебек без гастрольләрдә йөрибез. Bir гаилә кебек без төрле образларда излибез. Яңа программаларда излибез. Ул зур эш. Һәм минем өчен ул монда эшләве бик зур бәхет, чынлап та. Рәхмәт. Рахмат. Чираттагы сорауыбыз Фәрида Ахматшинаға. Менә сезне иң узак эшләгән җырчыларны дип әйттеләр әйме Казан филармониясендә. Менә сез ничек килдегез, үзегез сөйләп китсәгез иде, сез ничек бәялисез менә мондагы эшчәнлекне, сез бәлки аерымда эшли алган булыр идегез, мөстәкыйль дә дип әйтим. Ул аерым дигәндә инде журналистлар арасында бәхәсләр бик күп чыкты. Беренчедән хәерле көннәр. Сез үзегез аерым дуэт буларак дип әйтүем минем, мөстәкыйль дуэт буларак. Әлбәттә, менә мин күзәтеп барам барысын. Коллективның içində булсам да, мин күзәтеп тә барам. 96 елдан бирле безнең Фәрида Алсу дуэты шушы җылы канат астында эш итә, иҗат итә. Ул менә безнең киләсе елга инде Алла бирсә 25 еллык юбилеебез булачак. Бу безнең өчен бик зур вакыйга. Инде әзерләнүләребез дә башланды, Аллага шөкер. Һәрбер җырчы, һәрбер административ яктан да безнең эшләүчеләр, һәрбер артист бездә зур шәхес. Үз фикере бар, үз иҗаты бар. Һәр артист үзе сольный концерт бирә ала. Бездә читтән кергән кеше юк, һәрберсе профессионал. Аллага шөкер, без бер организм, бер бөтен коллектив булып яшибез. Элекке филармония караганда, бүгенге филармониядә үзгәреш шундыйрак дип уйлыйм. Элек бию аерым иде, җыр аерым иде. Бүгенге көндә җыр белән бию бергә. Аллага шөкер. Җырчылар хәзер бии җырлыйлар, биючеләр бии җырлыйлар. Һәм шунысы рәхәт тә. Тагын нәрсә әйтим. Мин сораулар булса, Ярый, сорауларга күчик. Сезнең нинди сорауларыгыз бар журналистларның? Істәп җибәрсәм, бер Ярый. гафу итәрсез, әйтеп китмәдек. Безнең чыннан да шуның потенциал зур дибез. Безнең русча әйткәндә бик разноплановый коллектив. Безнең академический исполнительләр үз юнәлешендә, безнең халыкчан җырчылар, безнең эстрада җырчыларыбыз, татар эстрадасы, чит ил телләрендә җырлыйлар, төрле халык телләрендә җырлыйлар. Бүгенге көндә Фәрида әйтмешли, шуның хәтлек җайлы коллектив, барысы да булдырырга тырыша. Бездә менә аерым режиссер, аерым сәнгать җитәкче дигән әйбер юк, чөнки без менә сәнгатьне бөтенебез җыелып туплыйбыз. Һәрберсе идеяларын кертә. Хәзерге вакытта видеолар төшерәбез, кичкенә короткометражный фильм дип атамас инде, кичкенә видеолар төшерергә тырышып, хәзер социаль челтәрләргә җибәрәчәкбез. Менә төрле яктан без ачыкланырга, төрле якка развивация итәргә тырышабыз. Без үзебез эзлибез үзебезнең сәнгатьне, үзебезнең сәнгать ягына ачылуын. Эзләнүләр үзебез бергә бара. Шунысы да кызык, һәрберсе бит менә бер баш, 10 баш, төрле идеялар, шуның хәтлек күп, бөтенесе тырыша, бөтенесенә кызык, менә шул процесс бару, шул кайнау, аны аеруча җылы. Шул рәвештә Рөстәм әйтеп китмешли, җырчылар үз концертларын сольный статуста 4-әр, 5-әр җырчы җыелып булдыра башладылар. Шунысы бик рәхәт хәл. Бөтенесенә кызык һәм бөтенесенең сәнгать итәсе килә. Всем хочется творить. Вот это важно, сәнгать инде. Мөмкин булса мин әйтеп кенә китим, зинһар, безнең ачылмаган, менә әйтелмәгән тема калды. Безнең филармониянең составында беренче көннән үк эшли Казан Нуры халык уен кораллары оркестры. Инде баштан ук әйтим, аның җитәкчесе башта Ринат Вәлиев иде. Беләсез Ринат Вәлиевнең кем икәнен, виртуоз баянист. Ләкин аны республиканың җитәкчеләре Татарстан дәүләт җыр һәм бию ансамбленә күчерде, сәнгать җитәкчесе итеп тә. Аннан соң без эзләп
эзләп таптык менә Рәсим Ильясовны. Ул Ульяновский өлкәсеннән килде, Рәсим Ильясов, аны Ринат Зинурычның хезмәте, аны эзләп табу. Ул башта бу оркестр Казан бию ансамбле составында гына иде. Ләкин менә Рәсим Ильясовның эшчәнлеге нәтиҗәсендә ул аерым бер оркестрга әверелде һәм менә безнең хәзер шәһәр күләмендә булсын, республика күләмендә булсын, чит илләрдә булсын, Казан нуры халык уен кораллары оркестры катнашмаган чаралар юк дип әйтергә кирәк. Менә әйтеп китим, чөнки мин бөтенесен күреп, белеп торам, минем алда бөтенесе дә Казан нуры халык уен кораллары оркестры татар моңы бүгенге көндә күтәрелгән икән. Татар моңын беренче көннән үк Татар моңы фестивален, ул конкурсын Рәсим Ильясов җитәкләде, Айтуганов белән, Миләүш Айтуганов белән бергә. Аннан соң менә без инде беләсез Вагапов фестивальләрен, Рәшит Вагапов фестивальләрен, Рәшит Вагапов фестивальләренең гомумән төзүчесе без. Мин аның 10 ел режиссеры булдым һәм 10 ел буе Рәсим Ильясов җитәкчелегендәге Казан нуры халык уен кораллары оркестры без аның белән бергә эшләдек. Бу фестивальләрне бергә уздырдык. Һәм хәтта Рәшит Ваповның 100 еллыгында без пирамида күңел ачу мәдәният үзәгендә бергә эшләдек. Симфонийский оркестрлар белән, Татарстан җыр һәм бию ансамбльләре, үзебезнең ансамбльләр белән. Шуңа күрә, әгәр дә без бүген Казан нуры халык уен кораллары оркестрын әйтмәсәк, менә безнең Казан шәһәр филармониясының составында бар икәнлеген һәм аның үзенең аерым урын тотканлыгын бу дөрес булмас иде, чөнки ул зур урын тота безнең шәһәрнең күңел ачу үзәкләрендә, мәйданында. Рахмат. Рахмет. Хәерле көн, Шәһри Казан газетасы. Мен берничә сорауым булачак. Беренчедән, артистлар сездә нинди шартларда эшли, контрактамы, хезмәт хакынамы һәм филармониягә ничек эләгеп була? Менә, мәсәлән, мин җырлыйм да теләгем бар ди. Аннан соң менә Габдулла Тукай филармониясы артистлары алар һәрдаим районнарга чыгып торалар. Районнарда гастрольләр белән йөри. Айдар Фәйзрахманов та. Сездә андый планнар бармы районнарда чыгыш ясарга? Тагын бер сорауым, менә Халисә ханым әйтте, бездә зәвыклы тамашачы иде. Әмма гафу итегез, сәхнәдә шартласагыз да татар халык җыры белән генә хәзер тамашачыны җыеп булмый, бигрәк тә яшьләрне. Менә яшь тамашачыны җәлеп итү өчен нинди проектлар әзерлисез? Чулпан Ринатовна, сезгәдер инде. Контракт түләү хакы турында кыскача гына, әлбәттә, алар бюджетта. Һәрберебезнең контрактыбыз бар 1 еллык, бөтенебезнең җитәкчелекнең дә бюджет өлкәсендә безнең төркәлгән эш хакы. Урыннарыбыз, һәрберебезнең профессиональ стажыбыз бара, мәсәлән, биючеләрнең үзенең артист балет, артист вокалист, артист оркестр, барысы да дәрәҗәле урында Рәсми рәвештә теркәлгән. Ничек итеп яңа җырчыларны аларга? Яңа җырчылар алу хакында менә бик дөрес сорадыгыз. Җәй көне безнең филармониядә кастинг уздырылды. Кастингка 80дән артык теләүчеләр, конкурсантлар килгән иде. 20ләп алып баручы. Һәм шул кастинг финалы буенча біз бір җырчыны сайлап алдык. Аның белән бір җырчыны, бір алып баручыны сайлап алдык. Контракт шартлары тәкъдим ителде. Алып баручы белән без ул үзе баш тартты. Аннары килүдән контрактның нигезләрен белгәч, чөнки күбесе уйлыйлар бездә эш бәлки әзрәктер дип, чынында ачыклаганда бездә гастрольләр да, концертлар да бик җитәрлек. Кайбер җырчылар беләсез бит инде нирәк шартларында эшлисләре килә. Җиңелрәк, бушрак шартларда. Җырчы белән безнең филармониягә Зарина Хасаншина чакырылды. Менә шул кастингтан соң аның белән әз генә вакыт отложилось время. Без хәзерге менә вакытта әле киләсе сезоннан контрактны төзербез дип планлаштырабыз.
бюджет ставка күчерүлөр аркасында. Бары тик административ ягынан проблема килеп чыкты. Районнарга гастрольлер хакында. Әлбәттә, без хәзер дә йөрибез. Безнең менә Аталап Бозенгәр шәлне гомумән без бөтен районнар буенча тур ясарга җыенабыз. Әлеге вакытта менә апрель-май аена 5 шәһәр планлаштырган. Җырчылар безнең, вокалистлар безнең Астраханьнан бик зур гастрольдән кайтып керделәр. Бик уңышлы гастроль белән, тулы заллар белән, субханалла. Астрахань, Волгоград. Астрахань, Волгоград, Саратов, Волжский, Кулатка, Иске Кулатка районы безнең яраткан маршрутыбыз, безнең анда үзебезнең тамашачыбыз бар инде, барланган, безне яратып көтәләр. Гастрольләргә без әлбәттә йөрибез. Казан бию ансамбле ник районнарга чыкмый дип сорасалар, безнең шундый җавабыбыз бар: сәхнәгә сыя алмыйбыз дип. Әлбәттә, җырчылар белән безнең бөтен районнар, менә Рөстәм, хәзер сүз бирмәкче идем безнең менә фестиваль турында. Менә без Әтнә районында, февраль айында 10 авылда чыгыш ясадык, үзебезнең вокалистлар белән. Аннан соң Арча районының 5 авылында чыгыш ясап кайттык, бик матур гына. Инде авыл җирендә бүген тамашачыны җыярга авыр булса да, 150-дән 250-гә халык тамашачы җыелды, җырчыларны күрәсе килеп. Казаннан читтәрәк районнарда. Казаннан читтә районда Алла белсә, анса да инде әле ел озын, бака март аена гына керде. Планда тора. Планда тора Алла белсә. Һәм менә сорау булды, яшь тамашачыларны, яшьләрне җәлеп итү өчен нинди проектлар бар? Җавап бирергә мөмкинме? Сез җавап бирәсезме? Беләсезме, менә зәвыклы тамашачы дигән сүз, ул халык җырларын гына җырлау дигән сүз түгел. Зәвыклы тамашачы дигән сүз эшли торган программаңны бөтен төрле тамашачыга да күңеленә кирерлек, күңеленә җиткерерлек итеп эшләү дигән сүз. Әгәр дә кемдер уйлый икән, халык җырын җырлап кына зәвыклы тамашачы тәрбияләп була дип, сез ялгышасыз. Гафу итегез, пожалуйста. Зәвыклы тамашачы, менә без инде хәзер әйтеп китәм, Мәскәүнең Кремль сараенда эшләдек 5000 кешелек залда. Мәскәүдә 5000 кешене җыю ай-һай авыр. Ул безнең проект аталды Мәскәү, Казан, Уфа дуслыгы дип. Һәм менә шушы концертны безнең әле бүген дә Мәскәү халкы менә безгә үзенең танышлар, башкалар шалтыраталар. Безгә менә шундый концерт кирәк иде дип, Мәскәү тамашачысы. Без менә хәзер Шулпан мөгаен инде хәзер сөйләп китәр, презентация, концерт презентация эшләргә уйлыйбыз 26 мартта филармония концертлар залында. Менә без анда инде картларга да, яшьләргә дә, бөтен төрле тамашачының күңеленә хуш килерлек иттереп программа төзергә уйлыйбыз. Менә Шулпан әйткәнчә, биючеләр җырлый, җырчылар бии. Бу очракта. Шуңа күрә беркем дә битараф калмас дип уйлыйбыз. Без сезнең һәммәгезне чакыру билетлары белән чакырабыз. Зинһар, рәхим итегез, күреп китәрсез ул концертыбызны. Рәхмәт, бу сорауга бәлки җырчыларның җавап бирәсе киләдер. Теләкләрегез булса. Ясыгыз килмиме? Рәхмәт итегез. Татар-информ мәгълүматыга алган. Ирада Аюпова үзенең интервьюсында эстрада җырчыларын берләштерә торган оешма булдыру турында әйткән иде. Менә шушы берләштерү мәйданы булып тора аламы филармония? Берләштерү урыны әлбәттә безнең гомумән менә яшьләр проекты дигән ни белән кагылышып китәсем килә. Без менә бу уку йорт, бүгенге сәнгать уку йортлары белән бик элемтәне төзергә тырышабыз. Әлеге вакытта сөйләшүләр бара. Без филармония алар өчен сәнгать майданы шикелле булдырыр өчен. Чөнки менә безнең поколение аларның чыннан да нәрсә өйрәтергә, нәрсә күрсәтергә бар. Безнең бит инде бик атаклы җырчыларыбыз филармониядә исемле, атаклы, кайсысын алма. Шулар белән бергә берлемлектә менә яңа җырчыларны ничектер продюсирование шикеллерәк сәхнәгә алып чыгалар белән берләшмә дуэтлар, композициялар. Хәзерге көндә бик актуаль театрализация формасы. Шуңа күбрәк без
басым ясарга тырышабыз. Менә чыннан да кая карама театраль солянкалар ул бит юк, бит бардан чыкмаган, халыкны җәлеп итә торган, востребованный тема булганга күрә. Яшьләргә килгәндә без әлбәттә менә ул видеоконтентлар белән киләсе технологиялар белән возможностьлар булыр дип өметләнәбез. Проектларда безнең күбрәк балалар юнәлеше һәм яшьләр юнәлеше. Яшь җырчылар өчен ачык рәвештә гел менә шундый иҗади очрашулар, лекторийлар, мәсәлән, безнең бик кызыклы темага языла хәзерге вакытта уза мәктәпләрдә Тукай турында тема, хәзер артистлар турында без менә мәсәлән безнең филармониядә төрле юнәш артистлары буларак без балаларга менә шундый бик матур гына профессия артист дигән лекторий булдырырга җыенабыз. Төрле өлкәдәге төрле юнәлештәге артистлар, җырчы, биюче, инструменталист һәм алып баручы үзенең мастер-классын уздырып, шунда ук баланы катнаштырып, ниндидер навыклар күрсәтеп, бергә менә шундый интерактив общенияларны булдырырга җыенабыз. Инде бик актуаль татар биюе балалар арасында гына түгел, төрле возраст арасында популяр булган татар биюләре юнәлеше бездә иң мөһимнәр булып берсе барырга мөмкин. Чөнки спрос бик көчле, бездән аны бөтенсе көтәләр. Безнең ансамбльнең бик төпле булган степ юнәлешен ачыкларга тырышачакбыз Чулпан мәдәният сараенда. Степ направление ул олылар өчен дә бик кызыклы, ниндидер менә үзәк булып чыгар дип өметләнәбез. Соң катнашма проектлар турында әйтеп үттегез. Алар катнашма проектлар нәрсәдән торачак һәм кемнәр белән? Җырчылар беләнме? Әйе. Менә шундый очрашулардан, шундый кастинг формасындан сайлап алган җырчылар белән әлбәттә уйлап табып, сәнгать формуларын, спектакль формасында буламы ул дуэтлармы, ниндидер катнаш җырлармы, менә шуларны проектларга чыгарга өметләнәбез. Ул проектларда менә мәсәлән касса җыючы җырчылар белән коллаборация кебек әйберләр каралмыймы? Менә шуны шул сүзне кулланмаганмындыр, коллаборация, яңа сүзләр белән. Әлбәттә, бу инде лофт филармония менә андый яңа новый модный направлениялар без булдырыбыз дип өметләнәм. Бездә әйтәм бит төрле оркестровый направление, классик җырчылар өчен классик җырчыларыбыз бар, алар белән аралашу, менә шундый синтез булдырыбыз дип өметләнәбез. Яшьләрне кызыктырыр өчен аларга доступный формада тәкъдим итәргә. Хәерле көн. Менә мин Татарстан яшьләр газетасының баш мөхәррире. Без инде менә Халиса ханым белән теге федераль сабан туйларында үткәрдек беренче тапкыр менә. Нидә Астраханда булырга туры килде. Кулаткада менә соңгы тапкыр булдым мин. Шуннан да менә коллегаларга әйтәсе килә. Мин үзем менә мәсәлән Казанда Казан филармониясенең концертларын караганым юк, ятыма каршы. Менә нидә әйтик Астраханда, Кулаткада ничек аларны халык кабул иткәнен беләм. Бик яхшы кабул итәләр. Моның белән нәрсә әйтмәкче булам? Менә бәлки безгә чыннан да теге Казанда сезнең концертларны күбрәк теге рекламаларга нитәргә кирәктер. Менә Чулпан мәдәният үзәгендә дә булган юк, минем Җиңү проспектында дигән дип әйттегез бит инде, әйме? Бәлки анда ремонт беткәч. Тагын бәлки ниндидер реклама җитмидер бәлки сезгә теге нитәргә. Чыннан да зур эшлисез бит инде, булай караганда. Теге Бик зур рәхмәт сезгә. Гафу итегез инде, сабан туйлар темасы булгачтан мин әйтеп китәм, без шул кадәр сезнең гәҗитне яратып укыйбыз. Без мөкиббән китебез сезнең гәҗитне алабыз һәм һәрбер битен, һәрбер мәкаләне кат-кат укыйбыз кай вакытта. Сезгә бик зур рәхмәт. Инде ничә дистә еллар шушы гәҗитне тотасыз, исән-сау булыгыз.
Һәм әйтергә кирәк, менә беләсезме, безнең сабан туйларының уңышы нәрсәдә дип. Без сабан туйларга барганчы шушы төбәкне өйрәнәбез. Мәсәлән, Астраханьга сабан туен үткәргә дип менә Бөтендөнья татар конгрессы мәдәният министрлыгы әйткәннән соң мин шаккатып калдым. Ничек инде Астрахань, ул бит шул кадәр тарих буенча Астрахань сүзе, ул урта гасырларның ниндидер шаккаткыч бер шәһәре. Әйме? Безнең башта шулай укыган вакытта калган инде. Университет буенча да, мәктәп буенча да, кешелек буенча да. Шуннан бер гәҗитне карыйм. Һәм гәҗиттә Сөембикә Астраханьдан. Менә бу юнәлеш бирде Астраханьда сабан туен үткәрергә. Сабан туена без Сөембикәне яшь иттереп алып кайттык. Гөлназ Гафурова ак атка атланып яшь Сөембикә бара. Аның артыннан Астраханьның 1000 баласы биеп бара. Зур сәхнәдә Венера Ганиева кайтчы Сөембикәне җырлый. Газпромның шундый зур бу нәрсә дип атала? Стадионында. Зур стадионында. Сез менә күргәнсез ул әйберне, әйме? Ул халыкны тетрәндерә торган бер күренеш булды. Кулаткада без эшләдек Идел-Йорт. Әлбәттә, Идел-Йортны эшләмичә булмый, үзегез беләсез. Кулатка, Ульяновск өлкәсе ул Идел белән бәйләнгән. Шуңа күрә без һәрбер төбәккә барганчы өйрәнәбез ул төбәкнең шәхесләрен. Бик кызык хәл булды. Менә Курган өлкәсендә инде Курган өлкәсенә ничек кенә иттереп ул Курган өлкәсендә сабан туен уздырырбыз микән инде дип уйлыйбыз инде. Бигрәк Ирак бит индеме. Самолет белән барабыз Мәскәүгә, Мәскәүдән Шиләбегә, Шиләбедән тагын җәяүләп, машиналап барабыз нигә Курганга, әйме 200 километр. Хәзер баргачтан шаккатып калдык. Без бит инде бүген коммунизмда яшибез, әйме. Безнең инде ничәмә дистә еллар хәзер безнең газ кергән. Бу авылда, без үткәрәчәк авылда әле газ юк. Урамда һәрбер ишек төбендә, капка төбендә тезелгән өем әрдәнәләр тезелгән. Әйтәм, бу нинди хәл соң? Нишләп болай урамда утын бу? Ярылмаганда, ярылганда утын, әйтәләр монда газ юк дип. Без бик рәхмәтле безнең хуҗаларыбызга, Минтимер Шариповичка, әйме. Аннан соң безнең Кантиковка рәхмәт әйтергә кирәк, әйме. Безнең Рөстәм Нургалиевичка рәхмәт әйтергә кирәк. Без гомумән алар башка өлкәләр белән чагыштырган вакытта коммунизмда яшибез. Һәм менә хәзер үземнең төп сүзгә киләм. Шушы авылда каян гына ничек кенә иттереп мәйтәм сабан туйны истә калырлык итеп уздырырга икән. Монда 30 мең халык җыелды. Менә һәрберсе дә һәр вакыт минем белән бергә йөри Чулпан Закирова. Ул бу сабан туйларының балетмейстеры булып тора. Беләсезме? Тарихны өйрәнә башлагачтан безнең исебез китте. Бөтен төп чыккан шәхесләр шушы авылдан чыкканнар икән. Хәтта бүгенге көндә Япониядагы мәчетне шушы авылдан киткән Ибраһим дигән кеше барган булган һәм шул Ибраһим дигән кеше мәчет салдырган. Япониянең ул вакытта инде нәрсә дип аталган, менә хәзер генә әйтә алмыйм, ул иң төп хуҗасы дип әйтик инде Япониянең. Филармония турында сөйлим мин. Бу филармониянең эше Чулпан Ринатовна. Әгәр дә филармония составында булмаган булсак, без бу сабан туйларны уздырмаган булыр идек. Татарстан яшьләренең мөхәррире бик әйбәт сорау бирде. Рәхмәт сезгә. Чөнки безнең гомумән юнәлеш шушыннан тора. Без халык өчен эшлибез. Рәхмәт. Сораулар бармы? Әйе бирегез. Хәерле көн, сәхнә журналы Алсу Габдуллина. Менә сез әйттегез, яңа юнәлеш җыр белән биюне күмәкләштереп, катнаштырып иҗат итә башлыйбыз дидегез. Мәсәлән, хәзерге көндә кайбер кешеләрнең фикерләре бит инде шундый ике юнәлешне бәйләмәскә. Мәсәлән, профессиональ җырчы икән ул, аның бию ягы инде бигүк профессиональ булмаска мөмкин. Менә җырлый белмәгән биючеләрне җырлатып, бии белмәгән җырчыларны биетеп дөрес эшлисез микән? Сез буквально
Аңламагыз ул менә монда режиссерның, сәнгать җитәкченең бик зур эше. Менә монда как раз ничек китереп чыгарырга, биючеләрнең китек ягы күренмәсен өчен һәм җырчыларның да бии белмәгәне күренмәсен өчен. Монда бит сүз бара спектакльләр турында. Гомумән җырлы музыкаль спектакльләр алар гел булып торган, аларны куеп торалар. Шундыйрак сүз турында йөртәм. Җырчылар чыгып үзенең бер сольный җырын җырлап кына кирип китәр өчен түгел, аларга да менә аларның да төрле яктан ачыкланасылары килә. Аларның да төрле юнәлешне тотып карыйсы килә. Чөнки җыр белән бию гомергә бәйләнеп барды. Мин менә әзгенә бүгенге көндә җырчы аерым басып тора, аның тирәсендә сикереп җөриләр, подтанцовка дип атабыз инде. Мин аны бер кашан да кабул итмәдем, гомумән яратмадым ул күренешне. Җырчы аерым, биючеләр аерым бүтән турында бииләр. Менә үзегез дә карагыз, татар җырында да ачыклана, ул яңа режиссерны чакырдылар. Ул да нәкъ шул юнәлештә эшләде. Аның бөтен һәрбер җыры мини-сюжет, мини-спектакль итеп күренде. Шулайрак әйтәм бит. Менә Лина Рифуллин ул яктан бик көчле өйрәтә. Мин аны тыңлап, өйрәнеп барам аның артыннан. Әлбәттә, сценография ул бик зур урын алып тора. Һәм мин ничектер шуның турында күбрәк әйтәсем килә. Музыкаль спектакльләр менә Зәңгәршәл сыман башмагым булырмы, ул Таһир Зөһрә булырмы, ул җырчылар үзен драма һәм музыкаль комедия ягыннан, музыкаль драма ягыннан тотып карарлар дип өметләнәм. Аларга кызык, мин тәкъдим иттем, бөтенесе риза булып тотындылар. Менә Зәңгәршәлнең нәтиҗәсе, бәлкем килеп карарсыз, нәрсә булып чыккан. Үзегез нәтиҗә ясасыз, бии беләләрме безнең җырчылар юкмы дип. Анда менә гомумән төгәл Фәрида Алсу, абыстайлар рольләрен уйныйлар, безнең Марина Карпова абыстайлар ролендә яңа җырчыбыз, Булат белән Мәйсәрә, Гөлназ Гафурова һәм Рөстәм Насыйбуллин. Бер дә җырчылардан бер дә ким түгел, кайвакыт араларыннан тартып алып танып та булмаган вакытларда бар. Биючеләрдән дигән. Биюче араларыннан җырчылар аерылмый да кайвакыт. Рөстәм Закировның да фикерен беләсе килгән иде. Бер вакытны сез шундай экспромт белән биегәч, сезне тәнкыйть иттеләр, килешми халык артистына дип менә фикерегезне беләсе килгән иде. Мин инде үземнең кыз кичкенә вакытта биеп караган инде, шул кызның әйтүеннән соң биеме башладым, бүтән сәхнәдә биеме дигәннән соң. Мин инде биюче булып тормам, соңга күрә инде без басымны ясарга тиеш җырга. Бу шушы инде биючеләр белән җырчыларның катнашкан сәтендә Чулпан Ринатовна бу проектларда мине күрмәй, мин фақат үземне басымны җырга ясарга тырышам. Бүтән мондай экспромт бию булмаячак. Буквально аңламагыз инде, монда биюче килде дә сәнгать җитәкчесе урынына бөтенсен биетергә тырыша дип, алай дип язып чыга күрмәгез. Гомумән андый ни юк, максат юк бездә. Әзерлексез чыгарга ярамый. Әзерлексез чыгарга ярамый, әлбәттә. Плановый театрларда кебек репетициялар барлыкка килә. Көн сайын менә вокал репетиция. Безнең мәсәлән вокал укытучысы педагог, диме, концертмейстер алынды эшкә. Хәзерге вакытта җырчыларның үзләренең репетиция планнары бар. Аларга бик җайлы ошап китте ул әйбер, әлбәттә. Алар үзләре элек төрле җирләрдә шөгыльләнә иделәр, үзләренең укытучылары белән. Хәзер безнең менә шундый возможность барлыкка килде. Бик әйбәт концертмейстербыз дип әйтәләр. Җырчылар бик канәгать. Халык артистына килешми монда бию дигән тәнкыйтьне кабул иттегез алайса. Кабул иттем. Кызганыч. Сездән бераз хәрәкәтләнү килешә инде ул һәрбер кешегә. Юк, инде безнең хәрәкәтләнү үзенчә генә, профессиональ хәрәкәтләргә кирәк. Һәрбер хәрәкәтен синең уйлануга, җирендә җиткергә булган тиеш. Булай тегә экспромт монда мин дә сикереп карыйм әле дип кенә сикергә ярамый. Шул Зәңгәршәлгә килгәндә безнең ноябрь айында бик катлаулы репетициялар булды. Көн сайын Казан бию ансамбленә сәгать 10-га җыелабыз. Анда гимнастикадан башлап, аннары биюләр,
ул кую мәсьәләсе, актерлык ягыннан Рузия апа Мутыйгуллина килеп безнең белән эшләде. Шуңа күрә мин шәхсән үзем өчен бүгенге көндә бик күп нәрсә ачтым. Алсу белән Фәридә хәзер җырчылар гына түгел, алар актерлык ягыннан да, бию ягыннан да үсәләр дигән фикердә, һәм ул кирәк тә, мин аның белән килешәм. Һәм шундый дәвамы булса, мин бик тә рәхмәтлемен. Биеп җибәрә аласыз сез дә сәхнәдә. Әлбәттә. Без бераз үзгәрде, күрәсезме бераз? Ул биюдән. Мин гомумән җырчыларны сәхнәдә хәрәкәтләнсен ягыннан. Ну ничек инде ул бит сәнгать, ул бит артист чыкты икән. Юкка гына түгел бит һәрбер уку йортында һәрбер артистка төп юнәлеше вокал булса да, анарга актерлык осталыгы да, бию осталыгы да, нәфис сүз, инструментта уйнау, ул бит төрле яктан ачыкланырга тиеш. Булар бөтенесе тупланып артист профессиясын булдыралар. Биючедә дә шулай ук безгә барыбызга да актерлык осталыгы һәм башкаларны укыталар. Димәк, сәхнәгә чыктың икән, менә мине гомергә әни өйрәтә. Артист булдың икән, аяк астыннан ут чәчрәсен. Булдыра алмыйсың икән, 20 урын алып дип. Шуңа күрә минем өчен артист ул беренче мәлдә харизмлы, бик яркий, төрле әйберне булдыра икән, ят дисәң ята, сикер дисәң сикерә торган кеше, гомумән гибкий һәм развивация итә торган шәхес. Sizin de fikriniz var mı? Ул бик кызык тематика хәзер. Ул чынлап та яңа юнәлеш һәрбер җырчы өчен, һәрбер артист өчен. Чөнки акцентлар булса да, бергә зур бию коллективы белән бергә син, мәсәлән, безнең музыкаль спектакльдә мин шундый әкиятле кош ролендә чыгыш ясыйм. Анда да биргә кирәк. Бик каты шундый кытлаулы әйберләр ясамыйм, әмма дә ләкин үзгәүдә хәзер мин беләм икенче яктан. Ничек образ. Мин анда баштан теге мелкий моторика дигән әйбер бар, шундый төрле акцентлар бар. Мин чынлап та кош, ниндидер кошка охшаш бар инде. Анда тамашачылар инде яза, син теге жар птица шикелле менә ачасың сәхнәгә. Ул беренчедән үк зур эш. Менә теге мозганан башыннан башлап, ул бүтән гәүдәгә анарсын дип китергә тиеш. Бик авыр. Ул дисциплина, бүтән яктан дисциплина. Шуңа күрә без эшлибез, бер урында да гына тормаска тырышабыз. Чөнки үзем сәләте булса да, Худайдан килгән сәләтең, ул аны үстерергә кирәк. Һәр мастер-классны табып, мин гел теге гастрольләрдә, интернет тоткан җирдә, мин YouTube'да төрле мастер-класслар эзләргә тырышам. Теге Тамара Синявская, төрле шәхесләрнең мастер-классы бик файдалы әйбер. Укыйсың, карыйсың, кабатлап үзеңне теге техника буенча инде бик зур үсеш. Шуңа күрә без Ләгин булса, булдырып була, шулай бит Алина. Без булдырабыз, җәмәгать. Рәхмәт. Сораулар алдымы? Әйе. Менә контракт буенча түлибез дидегез. Әгәр дә артистның стажы бүрек булса, тик ул күбрәк халык җыйса, популяррак булган очракта анарга күбрәк түләнәме? Сезне һаман акча мәсьәләсе бик кызыксындыра ахыры. Гомумән күпме аласлары әйтә алмыйм, чөнки ул коммерческая тайна, барыбер сорамаксты. Күп әлбәттә дифференцированный подход. Әлбәттә бар. Безнең даже шундый КТУ дигән формулировкабыз барлыкка килде, коэффициент трудового участия. Төрле концертларга җөрүннән туплана от востребованности артиста, репертуарын булдыру, яңа концертлары туплау, менә шуннан бөтенесез учетка алына. Гомумән эшкә үзенең
вклад в работу, вклад в работу, все учитывается, эшләргә тырышуын һәм менә ачыкланырга, развиваться итә тырышу иң беренче мәлдә тора. Гафу итегез, менә сезгә мин дә җавап бирим әле. Әгәр дә хезмәт хаклары начар булса, безгә килүчеләрнең саны әзәер иде һәм артистлар бездән китәр иде. Бүгенге көндә беркем дә әллә нинди зур акчалар алып эшләми, һәр кеше үзенең тырышлыгы белән яши. Шуңа күрә бүгенге көндә ничек кенә Казан шәһәр филармониясына эләгик микән, ничек аның штатына керик микән дип торучы артистлар күп. Шуңа күрә без әлхәмдүлиллаһи дип яшибез. Акча санаган кешеләр бездә эшләми. Бездә сәнгать кешеләре эшли. Без канәгать. 26 җырчы, дуэтлар, триолар арасында Казан бию ансамбле 60 кешегә якын. Казан Нуры халык уен кораллары оркестры Расим Ильясов җитәкчелегендәге 20 кеше, Идел егетләре төркеме 8 кеше. Һәм административ состав. Менә шундый иҗат төркеме безнең бүгенге көндә. Рәхмәт, безнең вакытыбыз чыкты дип әйтергә була. Чулпан Ринатовна, нинди теләкләр җиткерер идегез тамашачыларга, журналистларга? Без аңладык сезнең тәнкыйтьне ачыкланырга тырышырбыз, рекламага күбрәк игътибар бирербез. Бездә чыннан да бик нәзакәтле, тулы бик шәхесле артистларыбыз эшли. Без шул тарихыбызны һәм шул багажыбызны югалтмыйча, алга да алып барып, аларның тәҗрибә белән кулланып, яшь тамашачыны тартырга тырышабыз әлбәттә. Яшьләр белән эшләү беренче максаттыр. Ул бүгенге көндә бөтен оешмаларда. Иң безнең зур өметебез Чулпан мәдәният сарае ачылгач инде бөтен өметләребез шунда, планнарыбыз да, бөтен стратегияларыбыз да шунарга теркәлгән, язылган. Анда инде тулысынча эшебезне зур итеп алып китәрбез дип өметләнәбез. Планнар безгә инде киләсе сезонга менә нитәләр, вәгъдә бирәләр. Ансы инде бездән генә тормый, үзегез белүенчә. Киләсе сезон инде ул көзгә таба, анда ничек килеп чыгар. Сезне барыгызны да чакырып калабыз ачылыш тантанасына. Һәм дә әз генә безгә күбрәк игътибар булуыгызны өметләнәбез. Рәхмәт барыгызга да килгәнегез өчен. Рәхмәт. Рәхмәт, Йосиф. Бик зур рәхмәт.